Камал театрында Татарстанның халық артисты Венера Шакированың юбилей кичәсе узды. Иҗатташ дуслары, курсташлары, шәкертләре котлавын хәбәрчебез Айзилә Батырханова да күреп кайтты. Мин Венера Шакированың уйна алмаган төп бер роле. Зәңгәр шәлдә Мәйсәрәне уйнамаса да, Венера Шакирова халык күңеленә Зифа спектакленнән Эсмеральда белән килеп керә. Бу аның беренче роле була. Менә шушы яшемә, олы яшемә, 60 яшемә җитеп, бәйрәмем яз көне үтә, һәм дә әле минем димәк, тормышымда да яз. Венера Шакирова 1960 елның 11 октябрендә Казан шәһәрендә туа. Артист булырмын дип һич уйламаган ул. Әти-әнисенең Венераны табип итәселәре килгән. 1983 елның 15 мартында Венера Шакирова театр бусагасын атлап керә. Беренче рольгә хәер фатиха бирүче Марсель Сәлимҗанов була. Biz anda işe okuttuk, Naila Garayeva, Marcel Salimjanov kursuna җитәкчесе, һәм мин әле шул беренче адымнарымны гына эшләдем. Килеп керде, бер көтү яшьләр җыеп алдык. Беренче режиссерлык тәҗрибәм Венера белән бәйле, чөнки укыганда Марсель Хакимович безгә бирәдер өзекләр, үзебез куеп, үзебез уйнап, үзебез әзерләп күрсәтергә тиеш идек, һәм менә мин бер әсәр сайлаган идем, шунда Венераны алды. Бу минем чыннан да дебютым, режиссер буларак дебютым иде. Телевизор караучылар Венера Шакированы татарча телесериаллар аша да яхшы белә. ТНВ каналы төшергән Яңа елда бергә булыйк, Җылы эзли җаннар фильмнарын белмәүчеләр сирәктер. Венера Шакирова тудырган һәр образ аның эчке халәтен чагылдыра. Соңгы чыккан премьерада Венера Шакирова өчен тирән фәлсәфи роль. Юбилей кичәсендә уйналган Артур Шәйдулланың «Сагынырсызмы» пьесасы буенча куелган спектаклен ул тормышта үз урынын табарга ярдәм иткән остазы, улуг шәхес Марсель Сәлимҗанов истәлегенә багышлады. Аның образлары тирән, чөнки аның эчендә бар бай табигать. Шуңа күрә ул бик кызыклы актриса, бик шибәр ханым. Чын күңелдән ул кеше ярата. Һәм кеше дә аны ярата. Ул үзенә тартып тора. Чөнки ул дөрес тәрбия алган. Аның әти-әнисе дә Гөлсинә апа белән Мансур абый, алар бик зәвыклы, шундый тыйнак, чын татар кешеләре иде. Алар менә Венерага да шундый тәрбия биргәннәр. Әйе, тормыш әле башлана гына. Камал театрының якты йолдызы Венера Шакированың яңа, көтелмәгән рольләре күп булсын. Айзилә Батырханова, Сергей Павлухин, Наилә Нәҗипова, Татарстан яңалыклары.